Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле Татарстанда һәм Татар дөньясында яшәүче милләттәшләр, мин 2018 ел, алда киләчәк 2018 ел белән сезнең һәрберегезне тәбрикләп, котласым килә. Һәрберегезгә сәламәтлек, уңышлар, бәхет, бәхет үзегезгә, һәрберегезгә, сезнең гаиләгезгә, туганнарыгызга теләсем килә. Мин Татарстан төбәкчеләренең оешмасының җитәкче буларак сезгә бер ничә сүз әйтәсем килә. Беренчедән, безнең төбәкчеләр ул Татарстанда һәм башка татар дөньясының башка җирләрендә яшәүче безнең төбәкчеләргә әйтәсем килә. Сез безнең бу дөньяда, безнең бу дәүләттә һәм безнең республикада бик актив халыкларның вәкилләренең берсе дип әйтергә була. Чөнки төбәкчеләр, краеведлар ул демократик дәүләттә генә була. Шуның өчен Татарстанда бөтен татар төбәкчеләр оешмасы төзү һәм Татарстанның республика шурасы төбәкчеләренең төзү ул дөрес юлда бару дип әйтәбез, чөнки безнең хәзерге төбәкчеләрнең һәм галимнәрнең һәм җирле хөкүмәт вәкилләре берләшү һәм бер юнәлештә эшләү, татар халкының тарихын, аның мирасын өйрәнү һәм татар халкының авылларын һәм төбәкләрен өйрәнүдә без актив булырга тиешбез, чөнки татар халкы 1552 елдан бирле авыл халкына әйләндек. Шуннан бирле инде хәзер әйтергә кирәк, безнең авылларны саклау ул безнең булачак, чөнки бездә дә гореф-гадәтләр, татар теле, мәктәпләрне сакларга кирәк, мәчетләрне сакларга кирәк. Һәм авылның халык яшьләр потенциалын сакларга кирәк. Шуның өчен бөтен милләттәшләргә, беренчедән төбәкчеләргә мин бу яңа елда бәхет, уңышлар һәм сәламәт теләсем килә.